Жауабын қоя, қыз бала. Йөрәкнең янган чагы. Сөюмне дә беләсең, ни әйтим сиңа тагы? Төн кебек кара чәчләрне башкалар сөйсенмени? Башкалар сөйсен, студент янсын да көйсенмени? Тыңламый каләм, дәресем язылмый бүген, кала. Уйларым сине эзли тик, кыз бала, күзең кара. Янганын хисле йөрәкнең студент сөйли сиңа. Карашың читкә алганны студент сизми дийме? Табылган бит борынгыдан студент ярлы диләр. Мөлкәте иске чемодан, онсы да бармы диләр. Ташыган хисләргә бай мин. Күрмиләр, хыялга бай. Бар дөнья минем байлыгым. Киләчәк барсы минеке. Белмисең син дә, малай. Таңнардан таңнарга кадәр күрмәгәч көтеп үзен, студент хат язды янып, сагынып кара күзен. Җавабын куя, кыз бала. Йөрәкнең янган чагы. Сөюмне дә беләсең. Үрелеп йолдыз тотыйммы? Ни кирәк сиңа тагы?